яхшылап карап калыгыз. Бу балалар бик тиздән үсеп җитеп, Татарстан мәдәнияте үсеше өчен зур эшләр башкарырлар. Хәер, бүген дә алар әлеге хезмәттә. Мәктәптән соң Чулпан мәдәният үзәгенә ашыгалар. Бергәләшеп Гөлназ апалары өйрәткән уникаль вокал күнегүләре ясыйлар. Хәтта карап торганда да мин моны җиңел димәс идем. Сулыш, тавыш ярылары, сөйләм аппараты барысы да хәрәкәттә. Җыр матур башкарылсын өчен бу иң мөһим таләпләр. Казан шәһәре балалар филармониясе солистлары моны яхшы белә. Республикабызның иң дәрәҗәле чараларында һәр вакыт алар сәхнә түрендә. Моннан 2 ел элек Казан шәһәре филармониясының сәнгать җитәкчесе Чулпан Закирова да сәләтле, җыр-моңга гашык балаларны бер урынга җыю фикере туа. Җитәкче күңеле бу эшне югары дәрәҗәдә алып барлык кешене әллә кайдан сизеп, күреп ала. Балаларны ихлас күңеленнән яратучы, үзеннән нур бөркеп торучы, гаҗәеп талантлы артист Казан шәһәре филармониясе солисты Гөлназ Гафуровага балалар филармониясының вокаль-инструменталь ансамблен җитәкләргә тәкъдим итәләр. Көннәрдән бер көнне ул миңа шылтыратты: Гөлназ, менә шундый идея бар ансамбль җырга. Син җитәкче булып бара аласыңмы? Барасың киләме? Вакытың булырмы? Алынсаң эшлисеңме? Мин уйладым да ризалыгымны белгерттем. Һәм инде менә безнең матур бинабыз Чулпан мәдәният үзәге ачылды 2 ел элек. Шул ачылышына инде без чыгышлар ясадык. Беренче чыгышларыбыз безнең республика җитәкчелеге алдында булды. Балаларны без шулай итеп тиз арада җыйдык һәм инде сәхнәдә әзерлекне белгерттек. Биредә шөгыльләнүче барлык балалар кастингка шат килгәннәр. Беренче елда 6 бала сайлап алынса, киләсе елда бу сан 2-3 тапкырга арта. Бу исә балаларның әзерлек дәрәҗәсе тагын да югарырак булуына дәлил. Кисәккә күчәбез. 1, 2. Казан шәһәре балалар филармониясе вокал, хореография һәм музыка уен кораллары студиясын берләштерә. Менә шундый җырлы биюле матур вокаль-инструменталь ансамбльнең үз оркестры булу, ул шундый зур бәхеттер инде. Чөнки менә шу балалар бик яратып теләп йөриләр, шушы ансамбльгә шөгыльләнәләр. Матур җырлар уйныйлар, матур бию көйләр уйныйлар. Шулай ук ялгыз гына инструменталь номерлар белән дә чыгыш ясыйбыз. Бу балалар чыннан да бик бәхетлеләр. Кичкенәдән ук Казан һәм республика күләмендә үткәрелүче дәрәҗәле чаралар, шәһәребезнең төп сәхнәсендә уза торган концертларда катнашалар бит алар. Без Рәсәйдә төрле конкурсларда катнаштык. Минем иң яраткан конкурслар ул «Балачак», «Созвездие», «Зеленые каникулы» һәм «Большая перемена». Безгә монда бик ошый йөрергә, чөнки без җырларны өйрәнәбез, уйныйбыз, биебез, дуслар белән аралашабыз, тәҗрибә туплыйбыз. Сәхнәдә ничек тотарга үзеңне һәм микрофонны ничек тотарга. Безнең репетицияләр бик кызу итә. Безнең җитәкчебез Гөлназ Гафурова. Аның белән без яңа җырлар өйрәнәбез. Укытучы хореография Талияна Фаридовна. Аның белән без яңа биюләр өйрәнәбез. Без халык җырларын җырлыйбыз, эстрада, оркестр белән дә кушылып җырлыйбыз. Безнең балаларыбыз чыннан да бүгенге көндә бик талантлылар. Һәрберсе. Аларга дөрес юнәлеш биреп, аларның күңелләрен юнәлттереп, менә шул талантларын тагында үстерергә без инде укытучылар максат куябыз һәм инде шул нәтиҗәне күреп без илһамланабыз. Безнең филармония киләчәген шулай күрәм.
әллә кем булган артистлар безнең янга килеп, алар инде рәхмәтләрен белдереп, Гөлназ Җәмилевна, менә без монда укыдык, белем алдык һәм инде шул тәҗрибәбезне без инде бүгенге көндә тамашачылар белән бүлешәбез. Һәм инде кайбер балалар чыннан да бөтенесе артист була алмый. Әмма ул тормышта аларга чыннан да зур тәҗрибә булачак. Һәм инде менә Казан шәһәр филармониясында шундый балалар филармониясы балалар өчен бүләк дип уйлыйм. Алар монда биергә дә остаралар, җырларга да остаралар һәм инде менә балалар оркестры белән кушылып, менә шундый зур матур проектлар өстендә эшлибез.